Мин бүген татар штабында Мәскәүдә һәм мин бүген монда беренче тапкыр. Бүген шушы көндә мине бу татар штабы, бу проект бик горурландырды. Чөнки монда килүгә, монда татарча биюләр, татарча җырлар, татарча кешеләр татарча сөйләшә һәм Мәскәүдә, Мәскәүдә ничәнче ел яшәп, татар телен бик аз ишетәсең һәм монда килгәч, үзеңнең туган якларга кайткан кебек, үзеңнең татар якларына кайткан кебек. Хәерле кич, дуслар. Минем исем Марат. Кешене күрергә шат. Женат. Женат. Әйтәм бит, кызларыбыз сорый аны. Активист в штабе, помогаю, так сказать, Гульнаре, помогаю Рустаму Фаизовичу, чтобы вот такие душевные вечера проводили, чтобы собирались как-то поактивнее, поинтереснее, что было. Поэтому о себе рассказывайте, не стесняйтесь, ищите спутников по жизни и так далее. Барыгызны да шат күрүгә. Давайте менә активныйрак булабыз. Кичә менә монда мин килгән идем, монда бабайлар кичә. Аксакаллар килделәр, әйттеләр, давай яшьләргә сәламнәр әйтегез. Активный булсыннар, безне позорить итмәсеннәр анда. Менә гастроль булды Камал театрының. Күп кеше менә булды. Равил менә күрмәдем, Марат күрмәдем. Сезне генә күрмәдем, бүтән калганнар күп кешеләр булды. Вот, давайте штабка килегез, әйдәгез, эшлик, ниндидер проектлар эшлик, менә Гөлнарга булышыйк, Маратка булышыйк. Аннары менә кичә әйттеләр бабайлар, перепись населения 20 елда. Халык санын алу, давай бөтен активно катнашабыз, үзебезне күрсәтәбез милләтне, кем без, татарлар дип, татары дип инде. Вот, давайте вот булышабыз, нитәбез, аннары Инстаграмга безгә подписывайтесь штабка. Менә Марат белән Гөлнар алып бара инде. Лайки, комментарии. Лайки, комментарии, перепосты, посты, короче, сездән көтәбез, Равиль. Исеме Равиль, 27 яшь, 28 яшь, Мәскәүдә тудым. Ну вот так, холост. Рәхмәт. Исәнмесез, мин Артур, строитель. Мин Оренбурдан. Ну, ике шәһәргә яшим, Мәскәүдә, Оренбурда. Йөрәгемдә бит инде булдырасыз. Хәерле кич, минем исемем Рустам, я музыкант, участник группы «Шурале». Корни у меня пензенские и саратовские, ульяновские. Не женат. Мин Мәскәүдә 6 ел яшим. Штабта икенче тапкыр киләм. Миңа бик ошый, конечно. Монда бик кызык, бик яхшы кешеләр. Очень много интересных людей. Кич, кадерле дуслар, минем исемем Гөлнара. Бик шат яңа кешеләрне күрергә. Бу штабта Марат әйтүенчә, бу безнең штаб 20 ел уже яши, туды ул 20 ел элек һәм без инде менә шундый бик күп татарлар җыеп, менә бу җылы өйдә, җылы шундый картиналар күп өйдә яшибез, ну, туабыз, монда яңа проектлар туа безнең, яңа кешеләр таныша үзе бер-берләре белән һәм без без аңа бик шатбыз. Безнең бик күп, бу безнең эшләр без бер үзебез генә ясамыйбыз. Һәм безгә бик күп кешеләр таныша. Бу кешеләрне без бүген ничек инде мактау хаты белән Всемирный конгресс татар безнең сез беләсез инде без бу елны Татарстан Республикасы бөтен татар дөньясының конгрессына как бы кушылдык. Бу, бу инде безнең өчен бик мөһим как бы событие, потому что как бы не всех включает, ну, как бы Всемирный конгресс татар, и как бы так как мы проводим такие мероприятия за 20 лет, я думаю, мы это уже заслужили. Спасибо большое тем, кто нам помогает. А первый человек, именно кто кем әйтте безгә булышуын, ул безнең Шиньязов Марат Алик улы. Рәхмәт хаты бирелә. Милләтебез алдагы олы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкаларга зур эшләрегез өчен Бөтендөнья татар конгрессы сезгә зур рәхмәтен белдерә һәм киләчәктә дә уңышларга ирешерсез дип ышана. Васил Шәйхразиев сезгә шундый мактау хаты Рәхмәт. Тагын безнең активыбыз ул монда утыра. Аны сез сез дә беләсездер дип уйлыйм. Ул безнең Абдуллина Алина Рәүф кызы. Чакырабыз сезне монда. Туган як айы туган якны җырлады. Алина безнең ул рассылкалар җибәрә, так что аны Спамер дип ул үз-үзен ата инде, но спамер түгел. Ул шуның өчен бик бик безгә булыша. Рәхмәт сиңа, Алина, бик зур. Монда Фәттахов Равил Рамис улын чакырасым килә. Равил, бу син без дә безгә Равил Инстаграмда һәм икенче социаль челтәрләрдә топка чыгарга тоже Равил безгә булыша һәм ул шулай безне поддерживать итә һәм аңа бик зур рәхмәтебезне тоже белдерәбез. Рәхмәт бик зур. Тагын бер кыз бар, ул бөтен җирдә һәм бу татар движениесының основателе дип әйтсәм, бу бик зур булмастыр инде, потому что Гөлназ безнең, Гөлназ Губайдуллина, кил монда, пожалуйста! Миңа кажется, 10 ел элек инде бу татар бер бердәлмәшне үзе алып бара һәм бөтен я белмим, нәрсә әйтим, все, все движение татарского, да, которое начиналось, начиналось с Гульнас. И да, Гульнас у нас самый главный правоприемник, наверное, кто и начал именно татарское движение в Москве. Ладно. Из-за этого мы хотим тебе сказать спасибо большое, то, что ты син безгә тоже булышасың һәрвакыт. Губайдуллин Гөлназ Габдулла кызы, рәхмәт. Штаб – это уютная семья стала, уютное место в Москве, где можно объединить людей, встретиться, пообщаться со знакомыми, привести новых друзей своих, имею в виду, познакомиться со всеми остальными. Чем могу, тем помогаю штабу. Меня зовут Ильяс. Я уже не первый год хожу в штаб. И для меня это нечто такое необыкновенное, большое, масштабное, потому что всегда собирается молодежь и в то же время люди старшего поколения, которые могут нам что-то полезное рассказать. Приходят ученые, профессоры, докторы различных наук. Недавно была тема, посвященная медицине. И я должен сказать, что это такая объемная квартира, в которой помещается большое количество людей, и все желающие могут прийти. И опять-таки удобное время, вечером, после работы, после учебы. Можно здесь собраться, познакомиться с интересными людьми и наладить контакты, которые могут в будущем помочь как одной, так и другой стране. Штаб минем өчен Мәскәү шәһәрендә шундый бер урын, ул урын да түгел, кая бөтен татарлар үзенең уйлары белән, үзенең милләте белән, үзенең теле белән җыелышу. Минем өчен бу барыбызга да бер урын, кая без ана телендә сөйләшә алабыз. Чөнки безнең өчен, татарлар өчен, үз телендә сөйләшкәндә мең табрак горурланабыз, чөнки, белмим, чөнки без татарлар, безнең зур история, һәм барыгызга да сез монда килгәч, Мәскәүгә күчкәч, монда килергә советую. Исәнмесез, минем исемем Диляра. Мин Казаннан булам. Бу йирдә нык күңелле, нык шат чакырган өчен штабка. Рөстәм Файзовичка бик зур рәхмәт. Мин штабка бик еш килеп тормыйм. Бу килүем бер өченче мәртәбә булгандыр. Килгән саен горурланып калам. Мәскәү шәһәренең үзәгендә шундый татар халкының яшьләрен бергә эшләй торган җир бар булганына. Исәнмесез, минем исемем Эльвира. Мин штабта икенче раз. Бик яхшы атмосфера. Штабта уютно, тепло. Хотелось бы, чтобы йырлаулар яхшы. Мин недавно гына белдем штабтан, бер ел гына Мәскәүдә, и штаб объединил и создал минем компаниямны. Для меня всегда это радостное событие прийти сюда, потому что бывает, что устанешь на работе, еще какие-то мысли, настроения разные бывают. А сюда придешь и буквально вот по щелчку, прям буквально за несколько секунд сразу настроение поднимается, музыка родная, знакомая с детства, она звучит, живая музыка под гармонь, и настоящие музыканты играют, также иногда приходят профессиональные актеры, и с которыми тоже всегда интересно пообщаться, увидеть, как они действуют, как они работают с людьми, и в целом, насколько у них развита харизма. Исәнмесез, минем исемем Регина, мин Түбән Камадан килдем. Мәскәүдә мин 8 ел яшим. Мәскәүгә килгәч, татар телен, к сожалению, оныттым. Штабка килгәч, кешеләр белән сөйләшеп, татар телен исемә төшердем. Штабта бәхетле мин белмәдем, Мәскәүдә шуның хәтле күп татарлар икәнен. Штабта без татарча сөйләшәбез, чәй эчәбез, җырлыйбыз, биибез. Мине штабка чакырганнарны мин бик шат. Рәхмәт. Обмениваться информацией, можете обмениваться эмоциями, теми, которые возможно, вы оставили там, в Татарстане, и можете на некоторое время, которое вы здесь находитесь, переместись именно к своим родным, потому что эта речь, она напоминает нам наше детство, напоминает нам наше юношество, наш возраст, когда мы именно воспитывались в этом языке. И я считаю то, что каждый из нас, если вы татарин, то вам обязательно нужно здесь побывать, просто почувствовать эту энергетику. В 2019 году я познакомился в 2018 году первый раз, в конце года, 2019 год, я думаю, что он для нас будет еще более объединяющий, еще более мотивирующий на очень многие движения, многие интересные вещи, потому что штаб Татар делает непосредственно это для нас. И я желаю штабу Татар удачи, процветания, чтобы они всегда шли вперед, потому что я знаю, насколько это сложно, когда тобой движет только мотивация, идеи, все это воплощать в эту жизнь. Вам удачи, спасибо. 2019 елда штабка теләвем шулай ук ялт итеп, бергәләштереп, зураерга, ул штабның алдына куйган максатларына җитүенә телим. Үзегез беләсез инде, хәзер татар теле, татар халкы, татар теленең хәле бик яхшы, яхшы дип әйтергә булмый. Татар теленең вәзгыяте бик күңелгә тия. Нәрсә дип әйтсәм була инде? Гел шулай алга барып, бергәләштереп. Штаб безне объединяет и без йөрибез различные мероприятияләргә, киноларга, выставкаларга и театрга йөрибез. Бик яхшы мероприятияләр уздыралар руководительләр. Әйтергә килим тагын, что штабта яхшы бик руководительләр, кайсылар фотографияләр, кинолар, роликлар снимают и бик зур информация в соцсетях выкладывают. Анда афишируется весь, все мероприятия. Бик зур рәхмәт штабка, что мы здесь собрались, и развитие, активности и успехов. Яңа елда телим сезгә яңа уеннар дип ясарга, безне чакырырга, без бик шат булырбыз. Бәхет бөтен бу штабка телим мин Рөстәм Фәизовичка, Гөлнарага, бөтенесенә, кем башлады бу штабны, кем уздыра бөтен мероприятияләрне. Я желаю штабу, чтобы он дальше развивался, и у него появлялись какие-то, может быть, новые проекты, новые темы. И также я рад за Гульнару и других ребят, которые помогают, штаб поддерживают, развивают. Опять-таки в тех же самых разных сайтах, социальных сетях и других каких-либо площадках они его поддерживают, развивают, опять-таки, и расширяют. Я считаю, что штаб — это действительно большая находка для Москвы, для татар Москвы. Конечно же, могут опять-таки приезжать наши соотечественники из других регионов и городов. Ну, просто поскольку находится в Москве, да, удобнее уже, конечно же, из какого-то района Москвы сюда попасть. И я считаю, что штаб — это прекрасная возможность для совершенно различных реализаций своих планов, намерений. Опять-таки, здесь можно при случае найти любовь, друзей, много друзей. Опять-таки, полезное знакомство и просто провести хорошо время в дружелюбной обстановке. Всех благ и любви, добра, счастья и радости. Я пытаюсь объединить татар и башкир в одном месте в штабе. То есть зову больше, то есть башкиры это по моей части, я их пытаюсь позвать, пригласить, объяснить, что такое штаб. Иногда получается, иногда, к сожалению, нет. Но я стараюсь работать в этом направлении по поводу башкир. Дальше развиваться, больше людей, чтобы посетили, узнали, что это такое. Киләсе елда, 2019 елда мин бу проектка мин тагын да зуррак ступенькага менәргә дип теләгем бар.